Жәмәғат тағы да мен өз тілімді тапшыруларымны давам етесім келе. Қарап эксперимент шекілі ясымен де қарайым біздің татар тілінде қарайлармы, қарамасалар орыс тіліне көшермін. Енді міне айтқан едім мен бір шығарылышта, бір сюжетта ол қауатырышына қарамасқа керек. Ішіңде шун бір құяш янып тұрға тиіс шундай деп хатта. Ол дұрыс та, чөнки мен айтасым келе, мәсәлән, кеше хәзер қарасам, сатушылар урамда көңілсізленіп утыра, товар бармый, аларның яшелчәләре тегеләй булай, менә яңгыр да яңгыр ди. Мен менә ничектер аны инде кабул иттем инде. Бу яңгыр да яңгыр дип, чөнки мен әйтәм, аның файдасы бар. Күрдегезме, күпме менә монда хәрәкәт, нинди хәрәкәт, күпме машина йөреп кенә тора. Алар урамдагы шул теге менә шу һаваны бузып ята хатта. Әле без университетта уккан чакта укытучыга безнең теге укыган студентларыбыз төркемдә курстагы зарланган ие укытучыга. Менә имеш заводлар күп ушы Екатеринбург шәһәрендә дип зарланганлар иде. Аларга җавап бирде шулай. Ул заводлар әле алай түгел ди, зыяны ди. Менә машинаны зыяны бик күп ди. Ул вакытта машина алай бик күп булмаган иде. Ул мен хатта урамларында йөгереп йөридем. Кайсы вакытта 2 сагать. Соңдан инде ничә еллар узгач, бездә Татарстанда спорт һәм ничек инде здоровый образ жизни дип атаган инде. Шундый булган елны игълан иткәннәр. Шуңа күрә мин төрле якларга хатта Киевка бардым, Одессага бардым, Бакуда башлап җибәрдем, хатта Оренбургда, Екатеринбургта, төрле җирләрдә. Миңа монда бер абзый, җитәкче коммерция фирмасы, ул вакытта 70 мең зур акча, 70 мең акча бирде, рәхмәт. Мен шуңа тектиләр инде дип әйтәм. Сатып алдык Мәскәүдән шул теге футболкалар, шунда һәр кайсына язып, ничә телдә, хатта казак телендә дә булды шунда. Дуслык йөгереше дип оештырдым. Аны Татар информа гел яңа шул хәбәрләрендә күрсәтеп торды. Менә шул минем теге кайда булганымны, кайсы илдә, кайсы шәһәрдә дуслык йөгереше дип. Шунда Бакудан башлап җибәрдем. Шуннан соң мен Екатеринбургка кайткач инде анда хатта айттым мен. Шул теге диңгез буенда алар газетта язып чыгардылар. Екатеринбургта соңда телевидение күрсәтте. Хатта тегендә Бакуда хөкүмәтнең агентствосы, яңалыклар агентствосы хатта хәбәр итте шуны. Дуслык йөгерешен оештырган бер журналист менә шулай дип. Хатта инде тагы Крещатикта йөгердем, андагы газета Киевские ведомости дигән хәзер чыкмый ул банкрот. Алар фотоны куеп, мине язып чыгардылар. Вечерняя Одесса язып чыгарды. Мактап, анда хатта мили здоровья дигән бар, диңгез буенда, Кара диңгез буенда. Мили әллә бар сухопутный мили, бар морская мили. Берсе 1 километр, 1 чакрым 600 метр, берсе 1 чакрым 800 метр инде шулай шамасы инде. Шунда йөгердек, анда нәрсә Ширичен мой дигән оешмамы, җәмгыять оешмасы шул хатта ярдәм итте. Шулар белән йөгерештек бездә диңгез буенда. Фотоларын куеп, аны нитеп куйдылар инде. Хатта ничек мактап безне яхшы җылы сүзләр язып. Екатеринбургка барган идем, искә төшереп, шунда анда яри менә булды бер достым. Башта мин мәчеттә, мәчеттә утырам, алар мусулманнар,
Мен аларга татарча үндәшәм, алар аңламый, шунасын урысча башлаган идем. Ник сез мен әйтәм, ана телегездә сөйләшмисез дип, шунасын ахырында урыс телендә әйткән идем. Алар әйтә, безнең ана телебез урыс ди. Урыслар бик күп кеше кабул иткән ислам динен. Шунда бер дин әһеле белән таныштым, дуслаштык. Аны хатта ул ни бара-бара мөфти булды инде шул хәзер. Шул вакытта мин йөгергән идем. Анда инде айттым бит, Сабантуй булды. Сабантуйда йөгердек без. Мин урамда йөгерим дигәнем, хатта урамда мин чыксам, анда миңа ошамады, чөнки ул машина, элек мин студент чагымда хатта бер мизгел булды. Ничә көн арасында мин көн аралаш 2 сәгатьме, 2 сәгать туктамастан йөгерәдем хатта 2 сәгать. Ул вакытта машиналар булмады. Никтер менә кичкенә этле ханымнар бар иде, урамда киткән. Эте миңа бәйләнсә, мин аны футбол теге тубы шикелле атып җибәрәдем дә, йөгереп китеп барадым шулай. Анда мине урамда хатта менә күлемсерәп, мине теге мазаклап, йыгылма дип күлеп нәрсәдер әйтәләр иде. Мин уйлап куядырым. Нәрсә, син йыгылырсың инде менә ишеп тартып йөргәч, мин Аллага шөкер йыгылмасым әле шулай дип. Анда Екатеринбургта вакытында әле дефицит, ул хатта элек тә булды бигрәк. Менә шул тик ни кеды диләр, бутсы, кеды инде спортивный. Мин студент чагымда шул анда Вайнер урамында хатта кибет булган элек революция кадәр бер туган татарлар, Агафуровлар, шуның хатта шуның беренче катына кергәнем, соңдан инде революциядан соң инде шунда мондай хөкүмәтнең кибете хатта, шунда мин аны кергән идем. Мен әйтәм, менә миңа шул кеды кирәк. Алар әйтә, менә тәкъдим итәбез, ул вакытта дефицит, монда ди бик күп ни булды ди. Кеше шират булды ди, безгә ди берәү калган иде, сатылмады дип шулай. Алар бәлки дөрес тә булмагандыр әле хатта. Тик алар инде мин әле ошадым аларга, шуңа күрә бер пар калды, сатабыз ди. Мен әйтәм, нинди размер? Алар хәйлә мин әйтә. Сез әйтегез размерын, сез ди. Мен әйтәм, миндә 41, 42 инде. 42. Бездә как раз шундый дип бар дип чыгарып бирделәр шунда. Рәхмәт инде ул вакытта, шул зур дефицит кеды дигән. Һәм монда да спортчылар әле, монда бар волейбол уйныйлар. Аларны мин газетә язып торгач, хатта мин әле вакытында безнең КамАЗ нидә Париж-Дакар дип шундый ярыш булган, ел сайын катнашалар, хатта ул вакытта Парижга шалтырату ул бигрәк шундый нинди буладыр, вакыйга шундый күренешле. Шунда шалтыратып интервью ясагач, ул шундагы волейбол мәктәбенең директоры Волобуев дигән миңа үзенең шәкерт инде шунда укыган мәктәп балаларына әйтте, менә кара, менә бу Парижларга шалтыратып, шулай дип. Шул миңа әйткән, син ай сайын мине зинхар язып тора әле. Газетта мин сиңа 25 сум биреп торам дим. Шулай язып тордым анда-санда. Ул хатта миңа бер вакытта шул кроссовка бүләк итте. Мин аны шатланып еллар дәврендә киберим, чөнки дефицит булды. Бик зур дефицит. Хатта шундый дефицит булды 90-нчы елларда бигрәк. Ана безнең вице-мэр Кытайга барып кайткан иде. Сәүдә буенча мин аны интервью алганда хатта мен әйтәм, менә барып кайттыгыз, миңа менә кәчүндә кайтмагыз, алып кайтмагансыз, ичмәсәм сатып алыр идем. Әйтәм, мин конференцияларга йөрергә оят. Ул тур диде, торсам, ул мин узын һәм ябык, авыл юан һәм тәбәнәк. Инде килешмәде инде. Шулай булып чыкты. Шундый дефицит, шуңа карамастан бәйрәмләр уздырып, инде бу урысча әйтмеш нулевые еллар инде шунда Татарстанда игълан иткәннәр. Шунда йөгереп йөрдем, хатта шатланып. Машина хакында сөйләп киттем бит. Урам тулы машина булмаган иде ул чакында. Хәзер барсаң, әле бездә киң менә проспектлар, анда урамлар тар гына, машина күп хатта. Шунда һава бузылган.
Инде аны урамнан йөрергә дә йөгерсәң дә инде элеккечә ни инде түгел, файда салай түгел инде, нәтиҗәсе тизрәк инде зыян китерәдер бәлки, шундый нәтиҗә, чөнки урамлары машина баскан. Шул җәмәгать мин исемдә нәрсәдә башлап җибәрдем. Көннәр яңгыр дип, менә бәлки ул үзе табигать үзен чистартадыр, минем фикерем буенча, үзен шулай чистартадыр. Менә булай гел яңгыр кояш итеп торса, ул асфальтта кызып, ни тузан күтәрелеп, хатта шурасын төтен, машиналарның төтене мәсәлән, хатта ул менә нигә үпкәгә кешенең тула, кайсы кеше мәсәлән аны инде ял итәргә, көньяк җирләргә, диңгезләргә барырга финанс ягыннан мөмкинлеге юганын, хатта чамасы юк, шуңа күрә алар шәһәрдә мәсәлән. Шуңа күрә бәлки ул дөрес тә, ямь-яшел үләнме әйтәм, үзәк Асиядан килгән адәмнәр бәлки бераз көнләшеп тә торалардыр алар, хатта аларда кояш пешерә, корылык мәсәлән, шүллек, әле вакытында мин педагог институтын тулай торагында торгач, редакциядә башта 6 ел эш дәверендә. Шуңа күрә янына үтеп киткәндә, якынлашып китәм, шу якын гына килеп, шунда исемдә бер төркмән малай белән сөйләшеп киткәнем, анда бик күп студентлар, ул бик мактады Татарстанның табигатын, һава торышын. Мен әйтәм, салкынча бит, юк ди, бик яхшы ди, бездә ди түзеп булмый ди. Инде ул бу вакытында мин практика шадрык төрле якларга мин үзек Асияга бармадым, әмма Таҗикстанга барып кайтты берсе, зарланадыр, иссе шулай, иссе дип. Кайсы кешеләр бар, алар иссене түзәлми, мин иссене яратам. Шуңа карамастан инде бармадым мин анда. Бу килеп 5нче курс егете шулай иссе булды, анда бик түзеп булмый дип. Шуңа күрә инде менә бу үзе шул Төркмәнстаннан туып үскән кеше, психология көйләнгән аның хатта, әмма организмы көйләнмәгән. Шуңа күрә ул менә бездә шулай иссе түзеп булмый, ә менә монда яхшы дип торгач, мен әйтәм, бәлки шулайдыр. Дөрес тә ул, хатта мин вакытында редакция бер адәм килгән, үзәк Асиядан, мин аңа зарланган идем, әйтәм, безнең миңа һава торышы шамый, чөнки мин Оренбург өлкәсеннән, безнең анда икенче төрле йылы, рәхәт, кояш. Ул әйтә, әле сезнең монда Татарстанда бик яхшы ди, нигез ди, һава торышы, чөнки безнең якларда ди, кышы җылы булса ди, кортлар ди, кытралар кыш көнне ди, хатта агачның кортлары анда бит җимеш бирә торган агачлар бар, алар ни üşüми, ни кырылмый ди. Шунасын язга чыккач ди, алар корт шул ашый агачларны, хатта ниләрне ди, җимешләрен ашый ди. Сездә ди салкын кыш көнне булса ди, ул ди менә шул төрле безгә, табигатка, агачларга зыян китерә торган шул кортлар ди, алар ди салкынны түзәлмичә кырылып бетәләр ди. Шуңа күрә икенче ел, яз көнне, җәй көнне ди, аның ди рәхәтләнеп алар үсәләр. Бәлки шул хак сүздер инде. Инде мин башлап җибәргән сүзләрне тагы хәтеремдә тотам инде. Хатта мин әйткән идем, мин инде карамагыз, урамда нинди һава торышы, үзегезнең кояшыгыз булсын дип мин вакытында сөйләгән идем. Ул хакта шуңа күрә мин кабатлап тормыйм инде. Һәр чакта да шатланырак кирәк. Менә җәй битеп бара. Андый булса да ичмәсәм җәй. Нишлисең инде? Ул әгәр дә яңгыр булмаса, минемчә салкынча булып торса, алай шатландырмас ди, бәлки мине мәсәлән шәхсән мине мәсәлән. Кемнедер шатландыра, салкынча булса ди, мин аны иссе көнне яратадыр. Салкынның үзен барасы, мәсәлән, әйтәсем килә, җәмәгать. Әгәр дә сезнең кан тамырларыгыз шундый проблемалы булса, мәсәлән, ул менә салкын көнне рәхәтләнеп йөрисез, ул анда сезгә нитми инде, ул зыян китерми, ул ничек авыр тыелмый. Әгәр дә иссе булса, ул инде кан тамырлары каны куйырып бара, шул кешеләргә авыр, әмма яхшы ягы бар. Ул көннәре иссе булса, йылы булса, суда йылына, җылы суда йөзәргә була. Елгада барып рәхәтләнеп, анда сәламәтләндерергә була үзеңне. Чөнки ул кан тамырларына бик файда китерә ул.
yüzü. Жылы сүздән әйтәм. Жылы суда yüzü бик файдалы сәламәтлек өчен, кан тамырларына көч кертә ул ничектер. Кеше җиңеләеп китә. Мин вакытында сөйләгән идем, хатта мин әле редакциядән киткәч тәме, анда җәй көнне материал тапшырдым да инде. Инде хәл юк, урамда эссе, анда мин әйтәм, трамвай тукталышына хатта мин хәлем булмас инде дип, ахырында мин бара ярты шақырым шамасы елгага бардым, анда yüздüm да, инде шуннан бурылып, инде бер автобуста, трамвайда шулга утырмадым, турдым да җәяү 10 шақырым, җәяү кызу кояш астында килдем. Бер нәрсә булмады. Чөнки җәмәгать ул кан тамырларына жылы су файда китерде. Әйтә бит, состояние невесомости, шун кебек брас, шундый состояние невесомости килеп чыга. Шунда кеше дә менә аякка басып йөри, аны миңа докторлар әйтәләр, сәбәбен миңа әйткәндә, мин интервью алганда, ник менә варикозный расширение вен шуңа кайдан килгән, нигә ул әйтәдер. Безнең ди, элек заман, бурын заманда ди, ата-бабаларыбыз, ерак ата-бабаларыбыз, алар ди, аяк ура басып йөргәннәр ди. Прямо ходящий ди. Ул ди көйләнмәгән ди организмына, чөнки ул дүрт аяклап йөргән ди, элек шунда ди, андый проблема булмаган ди. Хәзер менә шундый бар диде инде. Әйе, бәлки шул да минемчә хактыр ул сүзләре. Әйе, кемдәдер бар инде ул варикоз, кемдәдер юк хатта. Ул әле сугыш вакытында ничә көн буена иссидә кемдер түзә, кемдер марш-бросоклар ясаганнар. Бөек ватан сугыш вакытында анда солдатлар, ханда мен хатта язучыларны укыган, алар итекләрен шундан кисеп ачканнар, чөнки аяклары шишеп беткән. Әле монда бездә ничә ел 90 елларда Чаллы шәһәреннән Казанга 215 чакрым шунда марш оештырганнар, анда кайсылары соңдан сөйләде, аякларыбыз шишенеп бетте хатта ди. Менә шулай ул дөрес инде. Кемдер тамырлары мык түгел инде, көчле түгел, нықты түгел инде. Шуңа күрә алар ничектер зарар килә аларга, шундый кешеләргә. Һәр кеше үзенең сәламәтлеген белеп, үзенең организмын белеп, шул тормышын шулай оештырырга тиеш. Урысча әңгәмә әйтеме бар, по одежке протягивай ножки, монда әйтер идем мин, мәсәлән, үзенең сәламәтлегеңә карап хәрәкәтлән. Хәрәкәт бик файдалы нәрсә, чөнки ул йөргәндә дә үпкәгә бик файда китерә. Кеше әгәр дә хәрәкәтләнмәсә, өйдә утырса, ул үпкәләренә зыян килә. Анарга йөрергә кирәк. Шунда йөргәндә ул кан тамырларына кан йөреп, кешегә бик файда китерә. Шу ансы инде хак сүзләр, аны мин ничәдер дәлилләп миңа кешеләр әйтте. Инде шансагыз, инде мин 12 ел дәврендә газетта медицина алып барып, ахырында соңдан аннан киткәч 2 ел дәврендә инде медицина газетін чыгарган идем. Шунасы инде теге мазак, юмор шул журналына инде күчкән идем. Шуны әйтәс килә, ул бик күп миндә әдәбият, сәламәтлек саклау хакында, хатта минем бар 1899 елның сәламәтлек хакында урыс телендә 1 ел дәврендә чыккан журналлар. Аны берсе вакытында китап итеп тигеп куйганда, шул мин аны сатып алдым. Анда төрле шигырьләр хакында бик кызык карарга, хәзерге бер караш, элек икенче караш булган аларга. Шуңа күрә алар ул вакытта ничек нәрсә белән давалаганнар, шул сәламәтлек хакында язганнар, проблемаларны яктыртканнар. Ансы кызык, мин аны хәзер кемдер карар, кемдер карамас. Шуңа күрә мен башка сөйләмәсмен инде, тамамлыйм, чөнки бер карар, бер карамас, шуң кебек бу бик күп сөйли, ялкытып бетерде дип уйлап, баш тартмаслар дип куркып, шуңа күрә тамамлыйсым килә. Ихтибарыгыз өчен рәхмәт. Киләсе чыгарышларда көтәм. Сезгә минем сөйләгәннәрем бер кызыктыр дип бераз ышанамын. Сезгә ничек таянышым сездә генә инде шул тыңласагыз, ул да инде миңа үземә хис тудыра инде. Мин аны яңа темаларны яктыртасы килә. Шунда
кімдір айтыр, кімдір ойлап қойыр. Бұл міне көп сөз арасында файдасы аздыр, әмма әлі нәрсе жауһар деп айтылар, жемчужина. Шунда әтәш тә ул дип, нидән тирестәнме, тизәктән, тиристән шыклый жауһар бер түгін. Урысча әйтмешли, жемчужное зерно тапкан дип басняда бар бит. Шул кебек, бәлки мин шул да шулай минем күп сөйләгән сүздә гафу итегез, татарда бар әйтем, күп сүз бук сүз ди. Менә бу шул тизәк үзенә калса,